Життіріп барат Қазанға, тұп-тұры киттім қарап. Шаптыра атларны көшір сұққалап та тартқалап. Кешеде шатлық білән нұрлар шәшіп ай алтырый. Искән әкірін жел білән яфрақ ағашлар қалтырый. Әр тарафтың оймеңа тегәллән жырлый уқый, нәрседендір көз ілінген, һәм тәмам басқан йоқы. Бір заман ашсам көзем, бір түрлі яп-ятқыр көрәм. Ах, бұл инде айырылу, ғұмырымда бір тапқыр көрәм. Сау бол инде, хош, бәхил бол, именім тұрған жерім. Мен бұлай, шулай тәм деп түрлі ой құрған жерім. Хош ғұмыр еткен шәһәр, инде ирақта қалдығыз, ах, таныш йортлар тәмам көзден дә сіз юғалдығыз. Эш пыша, яна йөрәк, хәсрәт шында уйда мин, ишмасам иптәш тә юк иштиг икәүбез уйда мин. Ах, гөнаһым шымлыгы, бу күчерен иктен тагын, җырламыйдыр бер матурның балдагын я калфагын. Әллә нәрсәм юк кеби, бер нәрсә юк. Бір нәрсә ким, бар да бар, тик юк туганнар. Мин ятим, мында бар да ят миңа бу Мингали бик мулла кем, бик Мөхәммәд, бик Тимер, берсен дә белмим әллә кем. Сездән айырылып туганнар, жайсыз, уңгайсыз тору, бу тору әйтергә мөмкиндер кояш, айсыз тору. Шундай уйлар берлән таштай катты китте башларым, шишмә төсле ихтыярсыз акты китте яшьләрем. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тор шәкерт, җиттек Казанга, алдымызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелем, шатлыгымнан жан яна. Әйдә чап күчер Казанга атларың куна, на. Әйтә иртәнге намазга бик матур моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар түрләре, пышмаклары, мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмаклары. Монда хикмәт, мәгърифәт, монда гыйрфан, монда нур. Монда минем нечкә билем, җәннәтем һәм монда хур.